Бу шигыремне авылдашым күрше әбигә багышлыйм. Дарҗа әби. Арумысың, Дарҗа әби, хәлең ничек, көн күрмешләрең? Ә ул көлә, серле һәм ягымлы, тик бик уйчан аның күзләре. Кайткан сайын аның хәлен беләм, бик күрәсем килә шул үзен. Күрше булып яшәгәнгәдерме, сагынам тирән эзле йөзен. Ватан өчен көрәш елларында авырлыкны ул әз күрмәгән. Урагын да урган, урман кискән, җиңеллекне эзләп йөрмәгән. Сөйгәненең җау кырында ятып калуыны аңа көч биргән. Туган җирдә яшәп, җиң сызганып, көнне төнгә җалгап эшләгән. Башка җәрләр аңа күренмәгән. Худайга ул күңелен биргән. Буйсынган ул язмыш сынавына. Ипләп кенә айлар, җыллар үткән. Мин ышанмыйм, юк, ышана алмыйм аның серле җылмаюына. Ул сиздерми, кимсенәсе килми күрше-күлән халык алдында. Балам, бәгърем, исән-сау җыр диеп килгәндер бит теләк телисе. Ул кайтуга күз икмәген пешереп самавыр кайнатып көтәсе. Һәр көн кичен эштән кайтып кергән ирен килгәндер каршылыйсы. Зур чуенны мич авызыннан алып кайнар ашы белән сыйлыйсы. Юк икән шул. Аның хыяллары төшкә генә кереп калганнар. Алсу йөзләренә гомер буе тирән итеп эзләр салганнар. Кыз әби дигән зур исемне тап төшерми җыртты үзендә. Чын күңелдән котлыйк бүген аны 100 яше тулган көнендә. Көчле була белдең гомер буе, үрнәк итеп искә алырлык. Авыл белән баш иябез бүген, синең тормыш үзе батырлык.